Агачлар һаваны кислород белән байытудан тыш җилдән, тузаннан да саклый, матурлыгы белән күзләрне иркәли. Узган ел районда 3 миллионнан артык агач утыртылган, быел 2 миллионнан артык үсенте кайтарылган. 60 белән Мөслим арасындагы яңа микрорайон авыл башы дип без аңа игълан бирдек. Ул инде безнең Мөслимнең авыл башы дип уйлап торабыз инде шундый исеме. Ул бик үзенчәлекле проект белән булачак. Анда инде безнең тур урамнар булмый, йомрый урамнар булачак. Йомрый түгәрәкләрдә инде йортлар булыр дип исәпләп торабыз. 200 га якын анда майданчык, 200 участок лайнында безнең йортлар. Әле анда менә йортлар төзелә башламаса да, бүген инде безнең юлын төшәдек. Һәм инде шушы майданчыкка быел бит инде безнең зур бәйрәм 75 еллыкка 1945 агач утырттык. Менә шушы бер матур әйтик посадка булар. Аның каршысында 60 еллыкка утыртылган посадка, менә ул кооператив урамында, менә bunысы инде Алла бирсә 75 еллыкка утыртылган посадка булачак. Авылларда 5-10 гектар мәйданда агачлар утыртылды ди Рамил Муллин. Мөслим Әлмәт юлында, Мөслимдә 50 гектар мәйданда агачлар утыртылган. Кояшлы ял зонасында да агач утырту дәвам итә. Район башлыгы да биредә алма агачлар утыртты. Алмагач әйбәт китсенгә, аның чокыры тирәнрәк тә, киңрәк тә булсын. Туфрагы йомшартылган булсын. Тамыр җәйгәндә каты җирдә авыр китә. Шереме китерелгән, туфрак шереме, шуны салалар. Чөнки үзенең балчыгы кытылачак. Без менә бүген ык буена өмәгә чыктык. Беренче генә көн чыкмыйбыз инде. Берничә көн катнашырга туры килде. Һәм менә бүген без алма агачлар утыртабыз. Өметләнәбез, бу алма агачлар бик ямьле алма бакчасына әйләнер дип үзебезнең балаларга һәм яшь буыннарга бер хозурлык, матурлык калыр дип өметләник. Бу көннәк буенда укытучылар эшләде. Алар көче белән 300 га якын алма агач утыртылды. Киләсе елга алар чәчәккә күмелер, җимеш бирер. Римма Авзалова, Айрат Фазылов, Мөслим телевидениесе.